Кил әле, Рәфис, кил, тимә кулың белән. Чинама! Үкермә! Мин ни? Тукта, син нәрсә болай көязләндең әле? Ты чё, брат, өйләнәсең, что ли? Юк ла. Каян белдең? Төштә күрдем. Кыяфәтеңнән инде. Глаз алмаз, потому что ВДВ, десантник, полевая разведка, котлы. Әйтә, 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 әйтә. Чуланбаш! Как ты смеешь минем йортыма килеп кеше үтереп йөрергә? Пожалуйста, бутама, бутама, пожалуйста, таягыңны, бутама. Таяк түгел дим, тукабаклап әйтәм, пумала. Пумала түгел бит инде, Нуртдин Гыйльмеханович, кисточка. Да, маховая кисть. Инструмент для покраски ровных и неровных поверхностей. Булыш, булыш, әйдә, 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 әйдә. Алла. Эй, Нишлисең син? мин аңа хәзер прямой массаж. Сердце ясыйм, Аллаһ. Камала. Бисмиллахи рахмани. Күкрәгенә тия күрмә инде. Нуретдин ага, менә хәзер син дә кебек гади член булдың инде. Поздравляем. Мин энем гомеремдә дә сезнең кебек гади член булмадым. Гомерем буе мактаулы член булдым. Протоколга да шулай языгыз, Әлфия ханым. Яздым бит инде. Нәфис гөлем! Нәфис гөл бар. Нәфис гөл. Кызым. Эй, Мин сүземдә тордым. Лифтны сафка бастырдым. Эш синдә. Эй. Ай. Эй. Чык миңа кияүгә. Субханалла.